Алыйм әле. Син, Катерина Павловна, минем хатыннардан, бичәләрдән курыкмыйсыңмы? Уйлап бирдем. Мин бит сезнең арагызда кара песи үткәнен күптән белә идем инде. Ә без с тобой кошка-мышка играть не будем. Не будем, баста. Мин бу көнне түземсезлек белән көттем. Ә син, мутагарщик, сумеешь? Нәрсәне? Соң булдыра аласыңмы, дим. Ә, конечно, конечно, милашка. Балабыз туса, мин аңа рус исеме кушам. Рус исеме? Әйе. Арнольд. Арнольд? Әйе, Арнольд Шварценеггер. Шәпме? Шәплеккә шәп тә, тик синең белән миннән Арнольд Шварценеггер туар микән? Туар, Катерина, туар. Ярый, я согласна. Ты согласна, я согласен. Һай бу дөнья! Бер марҗага өйләнәлмәм дип кайгырып йөри идем, прямо күктән төште. Кеше күктән төшми, мутагарщик, ә? Конечно, конечно. Без синең белән әле бер яшьлектә, бер картлыкта менә дигән яшәрбез әле. Бу шундый шатлыклы вакыйганы юарга кирәк. Әлбәттә, а как же? О, менә бит каян күренеп тора шәп хатын икәне. Гомерем үтте бит синдәй шәп хатынны күрмичә. Катя. Менә хәзер өнең дә күреп утырасың. Әлбәттә, әлбәттә. Я, нәрсә өчен эчәбез? Тост дисеңме? Әйе. Синең өчен. Син бит минем хәзер компаньоным, сөекле хатыным да. Синең исәнлеккә. Мондый тост өчен эчми булмый. Киттек, мутагарщик. Поехали! Сер булмаса, син миңа әйт әле. Син миңа кадәр кияүдә булдыңмы? Нәрсә? Мин ирләр каратмаслык бичәмени? Булдым, әлбәттә. Ә, икебез дә бер чама икән. Соң, ничек килеп чыкты соң ул белән? Теге хатыннарны алмаштыруны әйтәсеңме? Әйе инде, әйе. Әй, яшьлек, юләрлек чак. Бер заман Самигулланы исерттем ләш булганчы. Үземнең Хәдичә янына илттем дә салдым куенына. Булдымы Ә? соң? Булды! Ике күзгә ике фонарь. Иртән тордым, тавыш, Әкълимә чыгып качкан Урта Азиягә. Мин дә аның артыннан киттем, элек тә яратып йөри идем. Ә Хәдичә? Хәдичә собакага шул гына кирәк, шарт ябышты Самигуллага. Менә шулай без буталышып беттек. Эй, мутагарчик, үзең дә мут булгансың инде. Ә синекеләр? Минекеләр үлделәр инде. Ә мин синең өчен үлергә дә ризамын. Аллам сакласын. Курыкма, курыкма, мин сине сакларга тырышырмын. Кайчан төгәл миңа мондый бәхет? Бу союзны безгә законлаштырырга кирәк. Әлбәттә, мулла чакыртабыз да, никах укытабыз. Чиркәүгә барабыз. Чиркәүгә? Әйе, мин батюшка белән сөйләштем. Батюшка. Поп беләнмени? Ничектер болай уңайсыз бит әле. Авыл халкы алдында да кыен. Бәлки, советләрчә кәнсәләрдә генә. Кәнсәләрдә? Әйе, советча кәнсәләрдә генә. Прямо СНГ. Ярый, чукынып китсен, СНГ икән, СНГ. Сал. Салам, Катя, салам. Кара әле, синең тавышың матур икән. Салам дип шундый моңлы итеп әйттең. Җырлыйсыларым килеп китте. Әллә җырлап җибәрәсеңме? Җырлыйм, Катерина, җырлыйм. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе тилмереп, туймас бәгърем мәңге туймас, күзләрем сине күреп. Ә сез? Төште ашка таракан. Кунак бар икән бит лабаса, Мутаха, нигә өйгә чакырмыйсың, ә? Нинди Катька булсын ул сиңа? Катерина Павловна. Катерина Павловна, хәзер чәй куеп җибәрә. Рәхмәт, Хәдичә апа, монда чәйдән дә шәбрәге бар. Әйдә, утыр, кунак бул. Закускасыз гына эчеп утырасыз бугай. Кар базына төшеп, закус кап чыгам әле. Һей, надан, коньякны тозлы кыягы белән эчәләр димени? Ул эчмәй. Кара әле. Ой, бүген бабай минем бигрәк саран. Сол, сол, Катерина Павловна, әзрәк эчкәлим мин. Ишегә тимәсен. Менә шоколадыннан да авыз ит, Хәдичә апа. Ул шоколад ашамый, аның яраткан ризыгы кабыклы бәрәңге. Кара әле, минем ир. Нигә кеше алдында мине мыскыл итеп утырасың? Гомер эченә бер коньяк белән шоколад өйгә кергән икән. Нигә ул шоколадыннан авыз итмәскә, нигә коньягын эчмәскә? Сол, сол, эчәм мин, Катерина Павловна. Кадерле кунак өчен. Без дә юкадан суелмаган. Ой, йөзек алкалары. Нинди матур. Ялт-йолт килә. Мутагар. Кара, хәзинә кайда ята? Күрәм, күрәм. Боларны киеп йөрү хәзер бик опасно. Башыңны өзеп ташлаулары бар. Әстәгъфирулла, тәүбә. Ничек курыкмыйча киеп йөрисең дә? Әле бездә тыныш әле. Газет журналлары укымыйсызмыни? Монда талаганнар, тегендә талаганнар. Аллам сакласын. Чемоданнарны урнаштыр әле. Хәзер калганнарын алып киләбез. Чемоданнарны, Катерина Павловна фатирга төшәмени безгә? Юк, килен төшә. Килен төшә? Ә улым кайттымыни? Улым өйләнәмени? Надан, үзем өйләнәм. Белмим. Син бар ашкын саный куллана. Күз киеге булып монда буталып йөрмә аяк астында. Әстәгъфирулла, тәүбә. Калсын, калсын Мутагар өй эшләрен көмешләр. Сыер савырга, мал карарга кеше кирәк бит. Ничек инде ул бер өйдә ике хатын ди? Аның нәрсәсе бар? Син бит мосылман, ә мосылман кешегә ике хатын да аз әле. Бар икән күрәселәрем. Шыңшып утырма. Мутагар, нигә син хатын-кыз белән шулай тупас сөйләшәсең? Син бит инде олы кеше. Әллә күпме гомере дә калмагандыр инде, күрмисеңме картайган? Минме картайган? Олы кешене урамга чыгарып булмый бит инде. Син борчылма, бабуся, өй зур, сиңа да өйдә бер место найдется. Минем характер мягкий, без синең белән уртак тел табарбыз. Син миннән көнләшеп маташмассың. Көнләшер чакларың узган инде. Шулай булмый ни? Без әле үзебез дә марҗалардан ким түгел, баскан җирдән ут чыгарабыз. Ну дает бабуся. Тешләреңне ыржайтып утырма, яме? Почмакта урын табарбыз, имеш. Әле мин сине өйгә кертәмме, юкмы әле? Син һаман аңлый алмыйсыңмыни ул? Минем хатыным да, минем компаньоным да ул. Бәй, син бит әле мине компаньоным дигән идең. Мин сиңа 7 ваучерын да бирдем. Ул ваучерлар әллә кайчан бит инде тегермәнне эшләтәләр. Капчыгыңны әзерләп тор, акча тутырырга. Бәй, мин хәзер кем булам инде? Курыкма, курыкма, бабуся, и ты будешь нашим компаньоном. Анда эш җитәрлек. Идән юарсың, кышын кар көрәрсең. Дворник итеп алмакчы буласызмыни мине? Беттеш. Эшләмичә генә капитализм төзеп булмый. Ана социализмда күнгәннәр бушка акча алып ятырга, понимаете? Син Мутахар Кәткәне я өйләнәм дип юри генә әйткәнсеңдер ул. Ни өчен инде юри генә? Бәй, мине ачуымны китерер өчен генә әйткәнсеңдер димен. Үземнең хәләл иремне марҗага бирмим әле, тотсын менә! Ә, синең исеңә төштемени? Минем яхшылыкны яңа белдеңмени? Ә теге вакытта Сәмигуллаңа чыгып качканда минем турыда уйладың микән? Ул вакытта мин яшь идем, син дә Әхимәнең кочагына килеп жаттың. Әле дә инде акылың өчле-тугызлы. Бәй, синең белән икебез бер яшьле бит без. Бар, ычкын, Сәмигуллаңа, бар. Анда бит Әхимә. Монда минем Катя. Эй, Ходаем, кая барайым инде хәзер? Урамга чыгарып ташлыйсызмыни инде? Башы каткыры, күзе чыккыры, күзе аккыры, шушы Катерина Павловна, кызганмыйсыңмы син мине? Әйттем бит, Хәдичә апа, бергә яшәрбез дип. Мутагар. Нәрсә, асрау итеп алмакчысызмы? Миңа да ир җылысы кирәк. Ха, сиңа да ир җылысы кирәк, Катеринага да ир җылысы. Каян табып бетерәем мин сезгә җылы? Катерина Павловнага ир җылысы кирәкми, аңа башка әйбер кирәк. Ярый, ярый, Мутагарның җылысы икебезгә дә җитәр. Мутагар, син дә күп сөйлисең, эшкә күчәргә кирәк. Ә, әйе. Әгәр безнең компанияне борасы килсә, акча керт. Бәй, ваучерларны бирдем бит инде. Мин сиңа әйттем бит инде ул ваучерларыңны. Мынау алтыннарыңны сатырга туры килер. Мин аларсыз бер минут та яши алмыйм. Сал, карта. Әйдәгез. Чынлап та, Хәдичә апа, Монау алтыннарымны да сат инде, менә, Мутагар шаһит, мин үземнең бөтен алтын-көмешләремне дә саттым. Тегермән искергән, ә тегермәнне яңартыр өчен акча күп кирәк. Әйе, Катерина Павловна дөрес әйтә. Тегермәнне ныклап хутка җибәргәнче, безгә акча кирәк. Юк, юк, мин аларсыз бер минут та яши алмыйм. Нәрсә син сатулашасың инде, кеше алдында оятка калдырасың бит мине. Күптән шушындый коньяк эчкән юк иде, җылысы бөтен тәнемә таралды. Хәдичә апа, әйдә тагын берне күтәрик әле. Күбрәк булмас микән? Юк, әнә бит алмаларым ничек алланды, күзләрем нурланды. Мутагар, полюбуйся со старой женой, какая она сегодня красивая. Очень красивая. Чынлапмы, Мутагар? Әйе, очень. Бу алтыннарыңны синең без соңрак бишләтә кайтарып бирербез. Мин боларсыз ничек яшәрмен икән инде? Көяләнмә, бабуся, хәзер. Менә боларны, болар хәзер самый модныйлар. Боларны шәһәр кызларына грузиннар гына бүләк итә. Ой, бабуся, 20 яшькә яшәрдең. Шулаймы, Мутагар? Әлбиттә, әлбиттә. Хәдичәгә бөтен әйбер дә килешә. Ой, күпме вакыт үткән. Әйдә, калган әйберләрне дә алып килик. Әйдә. Эй, Ходаем! Алла Пугачева ясадылар бит болар. Хәзер сәхнәгә чыгып, Алла Пугачева кебек җырласы гына калды инде. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Хәдичә, нинди погремушкалар таптың син? Кая синең алкаларың? Әллә теге Мутагар салдырып алдымы? Шул бер иске тегермән өчен бөтен кешене талый. Көпә-көндез талый. Шуңардан берәр эш чыгар дисеңме син? Әкълимәкәем, хәзер өч компаньон бит без. Чыгар әле берәр нәрсә. Әстәгъфирулла, тәүбә, өчәү булдыгызмыни инде хәзер? Синең бит ирең өйләнеп йөри. Катерина Павловнага. Ана чемоданнарын алып кайттылар, тагы киттеләр алырга. Киттеләрмени? Әйе. Ә син? Эй, Әкълимәкәем, миңа хәзер Көндәш белән яшәргә генә калды инде. Менә син белеп тор, әгәр монда минем эш килеп чыкмаса, мин кире Сәмигуллага кайтам. Ай-һай, син алай җиңел генә. 25 ел буе торган иремне сиңа биреп, көндәш белән яшәсем юк әле, хат менә шуны белеп тор. Ә Сәмигулла сине яңадан кабул итәр микән соң? Без бит Сәмигулла белән бер-беребезне озак еллар сагынып яшәдек. Син аны оныт инде. Мин үлсәм дә Сәмигулланы сиңа бирмим. Мин сезне әле утын табарак итәм, мине Хәдичә диләр. Әй, сез тагын нәрсә бүлешәсез? Кара әле, теге бит кәткән алып кайткан. Нигә? Бик баеп киткәнмени? Урыс байса, чиркәү сала, татар байса, марҗа ала дигәндәй, нигә шулай бик котырына ул? Котырына инде, котырына. Ул кәткәсе, юха елан. Ул тегермән эшләтергә акча кирәк ди. Менә алтыннарымны алдылар да куйдылар, сизми дә калдым. Син шуңа ышандыңмы? Бер катлы. Ул бит чегән кебек, чегән хатыннары кебек күз булды да сизми дә калдым. Кәткә жулик бит ул. Алдаганнар алар сине. Эй, Алла, хараплар буламын икән. Ялама, мин алар белән үзем сөйләшермен. Сине күрше яшь бичәгә өйләнә икән дип сөйлиләр. Шул дөресме? Я, күрмисеңмени? Катерина Павловнага ни? Нәрсә шуннан? Безнең диндә ике биш алу гөнаһ саналмый. Әмма ләкин берсе мусульман, икенчесе кяфер. Монысы ничегрәк була икән соң әле? Бу турыда Коръән нәрсә дип әйтә икән? Минем Коръән укып торырга вакытым юк. Понимаете, мин эш кешесе. Нәрсә? Капиталист булып алдым дисең инде, ә? Син нәрсә, авызның ике кырыена Гавана сигарасы кыстырып, түш кесәләреңә кулъяулык урынына Америка долларлары тутырып, кешеләр башына йөргә чамалыйсыңмы? Бу марҗа сиңа игелек күрсәтер микән? Шуннан? Кишер салаты ясап ашатыр, я вискас. Шуннан дальше. Җитмәсә, ике бакыр бичәнең алка йөзекләрен салдырып алгансың. Бу бит гадел эш түгел, кем капиталист әфәнде. Хәзер үк кайтарып бир алтыннарны. Әйттем бит инде ул алтыннар әллә кайчан уже тютю. Нәрсә сөйли ул Мутага? Хәдичә апа үзе бирде бит. Син, яшь бичә, ирләр сүзенә катышма. Нишләп йөрим инде, үзем бит күз буып алдым алтыннарымны. Ничек катышмыйм? Мин генеральный директор. Бәрәкалла. Әстәгъфирулла, тәүбә. Ә Мутагар кем була соң инде? Мин зам. Әйдә киттек, безне анда эш көтә. Сабыр, башта бичәләрнең алтыннарын кайтарып бирәсең. Нәрсә, милиция чакыртканны көтәсезме? Хәзер менә инде сезнең шикелле жуликлар басты. Тегеннән-моннан урлашып, әйбер сатып байлар да капиталистик җәмгыять төзибез дип күкрәк сугып мактаналар. Син нәрсә, реформага каршымыни? Мин сезнең шикелле бурларга каршы. Сезне бетерми торып, бернинди реформа булмаячак. Бирегез алтыннарны. Нигә шушы социализм калдыгы белән сөйләшеп торасың? Киттек инде. Ә, сезләр шулаймыни? Нәрсә эшләргә җыенасың, Миңулла? Нәрсә эшләргә җыенасың? И, я Рабби! Я Рабби, Ходаем! Кая ул? Булмый! Кая? Булмый! Бу бит тәгәрмәчкә генә ватты. Өр-яңа машинамны харап итте. Аның тәгәрмәче бит ярты миллионнан артык. Ун баушың хак икән. Хәзер үк кайтарып бирегез, югыйсә башыгызны төрмәдә чертәм. Шул бер тәгәрмәч өчен кеше башын ашыйсыгыз киләмени? Бездә кеше башы ашамыйлар. Син нәрсә? Ул бит тегермәнгә, әй тәгәрмәчкә ялгыш кына артты. Ялгыш кына. Куркытам гына дигән иде дус. Ялгыш кына миңа, ялгыш кына Мутагарга тисә, юк. Ул безне үтерергә теләгән убийца ул. Карале, нәрсә ди? Убийца диме? Мутахар, син бу кәнтәеңне тыясыңмы, юкмы? Әгәр тыймасаң, бөтен күрше тирәләрне җыеп авылдан кудырам. Ничә семьяны бутады, минем өемне дә пычратып йөрмәсен. Әгәр шул кәнтәең белән яшәсең килсә, аны Тегермәнгә барыгыз да яшәгез! Дөрес, Хәдичә, дөрес. Син нәрсә лыкылдыйсың? Сине бит ирең куып чыгарды. Ә җүнле хатыннарны ирләре куып чыгармый. Мутабар, нәрсә коелып төштең? Әллә өйләнгәнгә үкенәсеңме? Минме? Син нәрсә, Мотаһар, статуя кебек басып торасың? Синең бу чәйнек башың берәү дә эшләмәймени ул? Сәмигулла, или тәгәрмәч алып бир, или миллион акча бир. Бирегез инде алтыннарын. Күпме ваучерлар бирдем, шулар да җитмәдемени? Ә, ваучерлар? Эй, Сәмигуллакай, сиңа әйтми генә әбиләрдән алган идем, алары әз-мәз акча биреп кенә. Әйттем бит инде, ул алтыннарың, ваучерларың әллә кайчан тегермән эшләтәләр дип. Бирегез инде алтыннарын. На, подавитесь. Ә ваучерлар? Ваучерлар? Әнә, Чубайстан сорагыз. Сәгә. Мә. Без вас обойдемся. Киттек. Кая җыендың, Мотаһар? Ничек Син кайда? бер кайда да бармыйсың, ир бирмәк, җан бирмәк. Пойду! Сиңа татар хатыны эрем, марҗа хатыны харам. Аннан сиңа Балтачтагы психбольница тормас. Ана Пойду. кирәк психбольница. Психбольница түгел, төрмә аңа. Ир бирмәк, җан бирмәк, марҗага иреңне бирмәм, бер кая да бармыйсың. Пойду димем, барыбер Мин пойду. пойду. Китәм, карап йөрмә. Пойду. Ой, Алла! Хәзрәт килә ята. Уф, ирсез калам бит инде. Әхтимә белән Сәмигуллага никах укырга килә ята инде. Эй, Алла! Әссәламегаләйкем вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вәгаләйкем әссәлам. Рәшит хәзрәт синме бу? Әллә танымый да торасызмы? Рәшит хәзрәт, тырышкансың, молодец. Рәхмәт. Котлыйм сине. Базарыгыз ничек? Аллага шөкер. Хәзрәт, хәзрәт. Әссәламегаләйкүм. Хәлләрегез ничек сезнең Мутахар? Аллага шөкер, мин хәзер тегермән сатып алдым. Зам генеральный директор. Самигулла Ворошиловский стрелок. Ул да чәчкә ата. Ә бу ханымны кем дип белик? Бу ханым безнең генеральный директор эш буенча. Екатерина Павловна. Бик шатмын. Ә, ярый, әйдәгез, утыр, бер дога кылып алыйк. Әйдә утырыгыз. Кабул итегез, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Амин. Җәмәгать, әллә Рәшит хәзрәт кайту хөрмәтенә табын корып җибәрәбезме? Әйдә, Әйдәгез, әйдә, әйдәгез. Рәшит хәзрәт, мәдрәсә тәмамлап, бик олы кеше булгансың, бигайбә. Үзеңне хәзер кайда эшкә кушмассың? Менә монда җибәрделәр Сәмигулла, ата-бабаның туган төягенә. Лотфи хәзрәтнең бик мөһим вәгазен үтәргә, иске мәчетне аякка бастырырга. Район хакимиятендә бу турыда белгәчен, тиз арада кирәкле документларга кулга куйдылар инде. Кара әле, Рәшит хәзрәт, безнең авылда да мәчет булганмыни? Нигә бер дә ишеткән булмадык? Бу турыда белмәвегез дә гаҗәп түгел. Моннан 60 еллар элек бу иске мәчеттән тегермән төзегәннәр. Хәзер шушы мәчетне Ходай Тәгаләнең ярдәме белән аякка бастырабыз. Манарасын куярбыз. Тирә-ягына агачлар утыртырбыз. Аллаһы боерса. Ә без соң хәзер тегермәнсез нишләрбез икән? Сөйләнмә, Сәйфулла. Әнә, күрше авылда зур тегермән төзи башладылар. Хәзер шул тирә-якны хезмәтләндерәчәк. Ой, бетте баш. Янды! Йөрәгедер, өстәргә кирәк. Янып китүе бар. Тегермәне дә янды, үзе дә янса, компания хатыннарын да шашар. Ә сез, ә сез нәрсә сөйләшеп торасыз анда, Сәмигулла? Ничек бар? шулай итә куй инде. Рәшит хәзрәт, син безгә никах укырттың. Безне Рәшит хәзрәт, эшләр болайрак тора бит әле. Әйе, моннан бик күп еллар элек яшәгән ди ике дус тату гаилә. Һәм көтмәгәндә, нитмәгәндә шайтан коткысына бирелеп, Калганын сөйләмәсәң дә ярый, мин бу хикәянең азагын бик яхшы беләм. Сөйләгәннәр иде. Әйе, Рәшит хәзрәт, безгә никах. Вә бу хикәядә миңа бик кызыклы урын биргәнсез икән. Сезнең белән нишләргә хәзер? Йә, ярый, никах дип никах, әйдәгез утырыгыз, никах укып алыйк. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Никахыгыз мөбарәк булсын. Пәйгамбәребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа белән анабыз Хәдичә кебек, атабыз Хава, атабыз Адам, анабыз Хава, Гали Аллаһы Гайсә белән анабыз Фатима Зөһрә кебек мәхәббәт һәм шушы никахыгызны ахыргача саклавыгызны телим. Амин. Эй, Хәдичә җаным, йөрәккәем! Үземә язган мал булдым бит, ә. Үз киеде булып тормады. Бер биеп җибәр әле. Эй, Мутахаркаем, үз ирем үзе кушкач, бии! Хөрмәтле жюри әгъзалары һәм килгән кунаклар, сез Нәҗип Асанбаевның Бер яшьлектә, бер картлыкта дип исемләнгән ике бүлектән торган комедиясен карап үттегез. Рольләрне башкардылар Сәмигулла Илдар Губайдуллин, Әкълимә Зилә Фәйзуллина. Килешмәгәнне Мотаһар Рефир Галиуллин. Хәдичә Рүзилә Нафикова. Тегеләр бусында телевидение йөртелмәсен Николай Мендельянский! Рәшит хәзрәт Айрат Фәйзуллин. Катерина Павловна, Альбина Имаева. Музыкаль яктан бизәде Имма Каримова. Безнең суфлерыбыз Ләйсән кая булды? Аташ. Ләйсән. Хөрмәтле жюри әгъзалары, авылдашлар. Менә ничек кенә әйтсәң дә, жюри нәрсә әйтер, ә син, ну, тырыштык, үзегез күрәсез. Хәзер инде сүзне бирәбез үзебезнең глава поселения Фәнүс Фәйрүзовичка.